بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, Ramazan ayı hadislerin okuğumuzunu, öğrenimizini devam etimiz. Hem biz Ramazan ayı ahırına jitkeş işitkenimiz vardır. Meşitlerde de koyarlar fitr sadakası deyip, fitr sadakası şunun katlık kolemde deyip, şunun katlık rizıktan түләнле дип, менә нәрсә соң фитр садакасы бүгенге хәдисебездә шуның турында алып китербез. Менә безнең ураза тотканда төрле кимчелекләр була. Каядыр без артыгын сөйләп җибәрәбез, каядыр ярамаганны карап куябыз. Һәм без инде алдагы дәресләрдә ишеткән идек, укыган идек. Шушы гөнаһлар кылу уразабызга кимчелек китерә, әҗрен кимтә дип. Аллаһы Тәгалә рәхимле, ул мәрхәмәтле, ул шәфкатьле, һәм ул тели шушы безнең кулларын ярлыклап җәннәткә кертүен, туры юлдан баруын. Шуңа да менә шушы кимчелекләрне сөртер өчен, бетерер өчен Аллаһы Тәгалә кичкенә генә бер гает алдыннан гамәл эшләргә куша. Менә шушы кимчелекләрне бетерер өчен, шушы кимчелекләребезне сөртер өчен. Җиңел генә гамәл. Ул да булса фитр садакасы дип, сез менә ишеткәнегез бар. Нәрсә соң ул фитр садакасы? Фитр садакасы шушы гает көнендә факир мохтаҗлар да ач тормасыннар өчен, алар да шушы көнне бәйрәм итсеннәр өчен, чөнки гает бәйрәме ул күңел ачу, ашау, шатланышу, тотып чыктым бит, булдырдым бит дип, гаилә белән, туганнар белән җыелышып бәйрәм итә торган көн. Кызганычка каршы, без аңа бик салкын карыйбыз инде. Башка чит гореф-гадәтләрдән, чит милләтләрдән, чит халыктан кергән бәйрәмнәрне күтәрәбез, зурлыйбыз, ә үзебезнең иң зур ике гаетебезне андый дәрәҗәгә әле күтәрә алмыйбыз. Бу бик кызганыч. Ләкин, иншалла, өмет итәбез, киләчәктә дингә тартылган сайын, динне аңлаган сайын без бу ике бәйрәмне дә иң зур бәйрәмнәр дәрәҗәсенә күтәрә алырбыз ди. Әмма асылында ул бик каты бәйрәм итә торган, туганнар белән җыелыша торган, зур бүләкләр бирә торган, бер-беребез белән бүләкләр алыша торган бәйрәмнәрнең берсе. Һәм инде максатын, хикмәтен алдык, шушы кимчелекләрне югары өчен. Һәм икенчесен алдык, бу көндә шушы азык-төлек белән бәйрәмнәр, факир мохтаҗларда бәйрәм итсеннәр өчен диде. Ни өчен соң азык-төлек диде? Чөнки Бухари Муслим җыентыгында килә торган хәдистә Умар радиллаһу анһу әйтә: "Фарада Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям закатул фитр са'ан мин ат-тамр أو ساع من الشعير على عبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة." Анда Умар радиллаһу нәрсә ди? Пәйгамбер саллаллаһу фарыз кылды ди. Кемнәргә? Шушы фитр садакасын бирү ди. Нәрсәдән? Ризыктан. Бер са ул инде безнең үлчәү берәүлегенә китергәндә төрле ризыкны төрлечә инде. Әмма галимнәр әйтте, менә 3 кило әйтеп бирсәгез ди, монда нәрсә дигән? Тамр. Иң беренче са'a мин ат-тамр диде. Финник, хөрмә. Яки са'a мин аш-шагыр, яки арпа ди. Менә элекке вакытта менә шушы будай, арпалар, шушы хөрмәләр, üzüm, төп ашау ризыгы булган. Шулай бит? Хәзерге шикелле изобилие булмаган. Менә шушы фитр садакасын бирүне, шушы ризыклардан арпа, монда финник, хөрмәдән Пәйгамбер саллаллаһу алейһи фарыз кылды ди. Кемнәргә? Кулга да ди, ирекле кешегә дә. Чөнки ул вакытта куллар бар иде, шулай бит? Бүген көндә инде кул актуаль түгел, ягъни һәрбер кешегә ди. Ират булсынмы, хатын-кыз булсынмы, кичкенә булсынмы, зур булсынмы ди. Кемнәргә? Мусламаннарга ди. Һәм ул аны әмер иткән иде, шушы гаит намазына чыгар алдыннан бирергә ди. Менә бу хадисне без хәзер инде
аңлатып китербез. Димәк, һәрбер мөселман кешесенә, ират мал хатын кызмы, кечкенәме ул, фитр сәдакасы бирү фарыз икән. Моны инде гадәттә бирә әти кеше, үй хуҗасы. Үзе өчен дә, хатыны өчен дә, балалары өчен дә. Һәм алдык ризыктан дидек. Сөннәт буенча хәерле инде ризык белән бирә. Бер кеше башына нәрсә белән? Шушы ризык белән. Галимнәр әйтә, халыкта нинди ризык ашау киң таралган. Мәсәлән, безнең җирлектә бит без дөге ашыйбыз. Шуннан соң карабодай ашыйбыз, токмач пешереп кыздырып ашыйбыз. Оннан коймак пешереп ашыйбыз. Шулай бит. Менә шушындый ризыклар белән без фәкыйрьләргә, мохтаҗларга бирә алабыз. 3 кило. Бигрәк тә инде уңайлы кибетләрдә 3 килолы карабодай, 3 килолы дөге, 3 килолы токмачлар, 3 килолы оннар саталар. Шулай итеп, мәсәлән, гаиләбездә безнең 4 кеше ди. Үзебез, хатыныбыз, 2 балабыз, безгә 12 кило. 3 кило дөге, 3 кило гречка, 3 кило токмач, 3 кило он алып, без бер факир, мохтаҗрак, авыр хәллерәк өчен ишга, ялгап яшәгән кешегә инде илтеп бирә алабыз. Аңа өстәп инде тагын балалары булса, тәмүшкәләр, төрле шоколад, конфетлар, чәйләр, сыйфалар бирсәк тә була. Әмма бурычны төшерер өчен бу кеше башына ризык бирсә хәерле. Безнең Абу Ханифа мазһабында, безнең җирлектәге Абу Ханифа мазһабында галимнәре рөхсәт итә акча белән дә бирергә. Сез аны яшыкканны күрәсез. Әмма ризык белән бирсәк инде хәерлерәк, күңеллерәк булачак, чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә әмер итте. Шушы әмерне үтәп, без ризык белән бирсәк, инде бу хәерле, хуп гамәл булачак. Һәм моны шушы әмма бер нәрсә игътибар итәргә кирәк, кайбер кеше фитр садакасын бик иртә бирә башлый. Кемдер Рамазан аен башында ук бирә, кемдер уртасында, кемдер соңгы 10 көнгә кергәч. Монда шарт булып тора, гаит рөхсәт ителә дигәндә, менә монда хәдистә дә килде бит, гаиткә барыр алдыннан, гаит намазына барыр алдыннан бирергә әмер итә дип. Сөннәт буенча һичшиксез менә гаит иртәгә дип әйттеләр, син гаиткә барасың ди 6-га. Мәсәлән, шушы 6-га барыр өчен ул кешегә илтеп бирсәң хәерле. Ул вакытта инде кайбер кеше йокларга да мөмкин, кайбер кеше инде өйдә булмаска мөмкин. Һәм башка төрле сәбәпләр булып, без ул кешегә аны тиешле кешесенә биреп бетерә алмаска мөмкин. Шуңа да рөхсәт иткән сахабалар Ибн Умар радиллаһу анһу 1 яки 2 көн гаиткә кала, безгә рөхсәт ителә фитр садакасын бирергә. Шуңа күрә без кемгә ниятләдек, кемгә бирергә уйладык. Гаиткә 1 көн кала яки 2 көн кала, безгә шушы фитр садакаларын инде тапшырырга кирәк. Тапшырсак, без иң беренче шушы үстебездә булган бурычыбызны үстебездән төшерәбез. Икенчедән, шушы Рамазан аенда ураза тотканда киткән кимчелекләрдән пакланабыз, шулай бит, арынабыз. Һәм өченчедән инде Аллаһ Тәгаләнең әмерен үтәп, Пәйгамбәр саллаллаһу сөннәтен эшләп, без әҗр-савапка лаек булабыз. Күрә гафил булмый, буяу булый, менә бу гамәлебезне дә тапшырыйк. Әгәр дә кеше бик мохтаҗ икән инде, аның шушы фитр садакасы бирерлек тә инде мөмкинчелеге икән, бу вакытта аның өстенә төшә. Әмма кеше бирә икән, шушы санап киткән ризыкларны алып, мохтаҗга алып барып тапшыра алса, бу аның өстендә бурыч булып тора. Аллаһ Тәгалә безгә һәр барчабызга да шушы уразаларыбызны камил рәвештә тотып бетереп, фитр садакаларын тапшырып, камил уразалар тоткан килеш чистарынып чыгарга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Субханакаллаһумма ва бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.